Татар теле укытучылары форумында катнашучыларны сәламләү өчен килгән Ульян шәһәр думасы рәисенең беренче орынбасары Алсу Айзатулова үзе сабый чакта татар телендә сөйләшергә өйрәнмәү өчен бүген дә үкенеп яшәвен яшерми. Мин дә действительно шәһәрдә үстем и, конечно, әби белә үстек, шуңа күрә татар телен беләбез әле. Но вот шулай булган упущение, бик зур упущение, что йөремәдек татар факультативларына. Әтүче булмаган, ул вакытта ул юк иде. И шуңа күрә хәзер мин депутат булып эшлим инде. Миңа наоборот матур итеп сөйләгем килә. Ну вот әбиләрчә генә сөйлим. Ни кызганыч, бүген Алсу ханым кебек әби бабасы телен начар белүче татарлар байтак әле. Чөнки бүген мәктәптә генә түгел, гаиләдә дә татар телендә аралашу бик нык азайды. Сер түгел, хәтта Татарстандагы Саф татар авылындагы 4-5 яшьлек сабыйлар да үзара русча сөйләшә бит. Иде әлбәттә, әби бабалар, әти-әниләр, балам, улым, кызым дип эндәшергә тиешләр. Сөйләшергә тиешләр иде. Алар былай да рус телен мәктәптә укыйлар, өйрәнерләр рус телен. Менә без бит инде татарча укып, татарча яшәп, татарча зур уку йортларына кирдек. Унытмадык бит рус телен. Милли телләрне өйрәнүдә Мәскәү тарафыннан нинди генә киртәләр куелса да, татар авылларындагы мәктәп директорлары ана теле укытуны җайга салып, дәрестән тыш чараларда да татар теле өйрәнүгә нигезләнеп эшләүне оештырганнар. Татар теле без беренче класстан, беренче класска кадәр укытабыз. Безнеке ул программада, безнеке ул планда, 2 сәгать атнасына һәрбер сыйныфта. Мәктәптә без татар телен укытабыз, элеккебез, дәресләрне битергәнебез юк. Беренче класстан 4нче класска татар теле, бер дәрес татар теле, бер дәрес татар әдәбияты. Әйтергә кирәк, Ульян өлкәсе мәгариф министрлыгы мәктәпләрдә милли телләрне укытуны, дәреслекләр белән тәэмин итүне зур еллар дәвамында күз уңында тота торган төбәкләрнең берсе. Соңгы елларда без ата-аналар белән эшләүне көчәйтеп җибәрдек. Татар автономиясе төрле районнарга чыга. Ата-аналарны киңәшмәләргә, җыелышларга җыеп, алар белән сөйләшәләр, үгетлиләр, күп кенә үрнәкләр китерәләр. Шуны әйтергә кирәк, әти-әниләр сорауы буенча күп кенә мәктәпләрдә безнең хәзер татар телен өйрәнү буенча түгәрәкләр ачыла башлады. Менә кичә генә Яңа Спас районында булып кайттылар. Анда 30 бала быел беренче тапкыр татар телен өйрәнә башлады. Ульян өлкәсенең мәгариф министрлыгы дистә еллардан бирле Татарстанның Апас, Буа, Чүпрәле, Спас, Саба районнары белән хезмәттәшлек итә. Элемтәләребез бик нык, тыгыз, матур чаралар үткәрәбез, остаханәләр, менә дигән ачык дәресләр үткәрәбез, укытучылар килә, бер-беребез белән хезмәттәшлек итү безнең өчен бер яктан куаныч та, икенче яктан зур шатлык та. Бергәләп семинар уздырабыз. Үзебездә менә безнең Чүпрәле муниципаль төбәгендә без уздырабыз межрегиональный муниципаль шикеллек семинарлар. Ул семинарларга без аларны чакырмыйча калмыйбыз. Алар укытучылары да катнаша бездә. Һәм аларның балалары да катнаша. Татарстан мәгариф министрлыгының чит төбәкләрдәге укучылар өчен генә түгел, укытучылар өчен дә һәр төрле семинар, киңәшмәләр, бәйгеләр уздыруында аларның отышлы алымы дияргә кирәк. Менә шушы бәйгеләр булганда укытучылар аны бәйге итеп түгел, безгә Татарстанга тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгына итеп килеп, үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтеп, призлы урыннарны алып киттеләр. Ульян татар автономиясе быел ана теле укытучылары өчен иң яхшы татар теле укытучысы дигән медаль булдырган. Аның беренчеләре бүгенге форумда зур еллар балаларга Тукай телен укыткан мәгариф ветераннарына бирелде. 65 ел стажым бар минем. 18 яшьтән укытырга тотынган идем. Бүген укытам әле мин мәдрәсәдә. Бүген дә тәртипкә салам, кылларны татар телен пропагандалыйм. Татарстанга Алланың рәхмәте яусын. Төбәк ара укытучылар форумы журналист һәм режиссер Нәсүр Юрушбаевның «Авторучка» дигән нәфис фильмын карау белән тәмамланды. Соңыннан Нәсүр әлеге фильмны төшерү барышы һәм анда уйнаучы артист укучылар, укытучылар хакында сөйләде. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.